студенты Латыйфиның Бәйсез этләрне атарга романында әхлак темасы дигән тема. Әссәламегаләйкүм. Традицион татар гаиләсендә тәрбия эше нигездә ата һәм ана тарафыннан гамәлгә ашырылган һәм ашырыла. Гаиләдә ана иң олы һәм иң изге шәхес. Милли педагогикабызда ана булу иң югары дәрәҗәдә саналган. Халык гаиләдә атаның да урынын югары бәяли. Халкыбыз педагогикасында һәм авыз иҗатында ата кеше гаиләне яклаучы, туйдыручы, җылытучы, мал табучы, яшәү шартларын булдыручы һәм гаиләдә намусын саклаучы итеп күрсәтелә, дип язалар галимнәр. Флүс Латыйфиның Бәйсез этләрне атарга романында хикәяләүче, үсмерлек чорына аяк басып килүче малай Харис. Ул сугыштан соңгы татар авылларының берсендә үсүче, шәхес буларак әле формалашып кына килүче малай. Аның әдәп-әхлак кануннарын үзләштерүе ата-ана йогынтысында бара. Дөрес, колхоз эшендә дә эшләгән, йорт-кура да караган, күпме эшләп тә мохтаҗлыктан башлары чыкмаган ата-ана малай белән махсус шөгыльләнергә вакыт таба алмый. Тәрбия эше дә, шул заманга хас кырыс кагыйдәләр, ә төгәлрәк әйткәндә, тал чыбыркы ярдәмендә дә тормышка ашырылган чаклар була. Әһәмиятлесе шул, әхлак сыйфатлары формалашуда әти-әни сүзләренә караганда аларның үрнәкләре зуррак роль уйный. Сизгер күңелле Харис аларның һәр сүзен, гамәлен җанына, хәтеренә сеңдереп бара. Харисның әтисе колхозда хисапчы булып эшли. Кеше акчасын көне-төне санаса да, хисапчының үзенә бик аз эләгә. Җитмәсә, тиешле дә төрле сәбәпләр белән тотылып кала. Әсәрдән аңлашылганча, фәкыйрьлектән котылу юлы Харисның әтисенә дә, әнисенә дә яхшы билгеле. Моның өчен хакимияттәгеләргә ялагайланырга, куштанланырга гына кирәк. Атасының сүзләрен тыңлап яткан Харис ике нәрсәгә төшенчә, төшенә. Беренчедән, ялагайлану начар гадәт. Икенчедән, нәсел намусын саклау фарыз гамәл. Дөрес, колхоздагы белемсезләр арасында куштаннар бик күп. Белемнәре булмау өстенә, алар белемлелеге ягыннан үзләреннән ун мәртәбә өстен кешеләр белән идарә итәләр. Әмма аларда нәсел дәрәҗәсен төшермәү дигән төшенчә юк. Хариста исә анда атасы ягыннан да, анасы ягыннан да затлы-зыялы нәсел каны ага. Бу гаиләдә, намус кушканча, яшәү кануны катгый урнаштырылган. Нәкъ менә әти-әнисе һәм җәмгыять арасындагы каршылык Хариска яхшылык һәм яманлыкны, дөрес һәм ялганны аерырга өйрәтә. Җәмгыять укытучылар авызы белән мәчет-мәдрәсәләрне артта калган, тормыш өчен бернинди әзерлек бирә алмаган урын рәвешендә сурәтләсәләр, Харисның әтисе, мәдрәсә бетергән кеше, колхозда иң белемле кешеләрнең берсе. Бала булса да, Харис күрше-күлән үзләренә холык-гадәт ягы белән охшамаган әнисе турындагы сүзне дә җиткергәннәр. Харислар гаиләсе никадәр әхлаклы булса, совет төзергә теләгән җәмгыять шулкадәр әхлаксыз булуы ассызыклана. Җәмгыять йөзе шулай ук хокук саклау органнарының әхлакый йөзе белән дә билгеләнә. Әсәрдә әхлаксыз совет системасы уйнаганда тәгәрмәчләр тапкан, шуларны арбага беркеткән Харис белән Рәшитне тотып япкан, урлаган амперметрны да алдау-куркыту ысулы белән шул балаларга нахак гаеп китеп, аларга тырышкан милиционер образында чагыла. Балаларын коткарырга килгән Хөрия апа сүзләреннән соң бу кешедә намус, вөҗдан юклыгы ачыктан-ачык күренә. Ул нахак гаеп тагарга тырышкан балаларның анасы кайчандыр сугыш елларында аны ач үлемнән коткарган икән. Бу очракта ана кеше ярдәмгә килеп өлгерә, ике баласын да ияртеп, өйләренә алып кайтып китә. Нәтиҗә ясап шуны әйтергә мөмкин, Флүс Латыйфиның Бәйсез этләрне атарга романында әхлак һәм әхлаксызлык каршылыгы Харисның ата-анасы һәм совет җәмгыяте каршылыгы буларак аңлашыла. Морзалар нәселеннән чыккан, шуңа күрә Себергә җибәрелүдән куркып яшәгән ата-ана, әлбәттә, җәмгыять белән турыдан-туры конфликтка керми. Әмма каршылык Харисның сизгер күңеле белән тоемланып алына һәм малай хис-кичерешләре, уйлары рәвешендә укучыга җиткерелә. Гайбәттән чиркану, ярдәмчеллек, гаделлек, белемгә омтылыш, нәсел намусын саклау Харислар гаиләсендә хас булса, куштанлану, яхшылыкка яманлык белән җавап кайтару, мәкер, гаделсезлек совет җәмгыяте хасиятләре итеп бирелә. Минем чыгышым тәмам. Менә мин аңлаганча инде бу колхоз оешкан Колхоз оешу вакыты чоры, чоры, әйеме, шулай теге егерменче, утызынчы еллар инде, егерменче гасырның. Менә бит инде ул чорлар безнең өчен бик кайгылы дип исәпләнә, чөнки ул вакытта бит инде дингә динне тыю мәсьәләсе килеп чыккан вакытлар инде, мәчетләрне ябу, манараларны кисү мәсьәләсе күтәрелгән вакыт. Менә бу инде сорау дип әйтеп булмый инде. Минемчә инде менә, ну, белгәнегезчә һәм белгәнебезчә инде, Манаралар кискәннәр бит инде шушы манаралар кисү мәсьәләсендә төрле фикерләр булган халыкта бит инде, кемдер риза булган, кемдер риза булмаган. Һәм менә шул эшне шул ук татарлар, шул ук авыл халыктагы кешеләр башкарган дип әйтәләр. Менә шундый мәсьәләләр бар иде ул. Бу теге Шул ук теге үзем белән үзеңне корбан итергә әзер булу мәсьәләсе белән бәйле. Бу бит инде, минемчә, әсәр шул мәсьәләгә бәйледер, уйлыйм. Чөнки бәйсез этләрне атарга дигән сүз бит инде бу күрсәтә теге Үз ихтыяры белән эшләгән, җәмгыятькә буйсынмаган кешеләрне юкка чыгарырга дигән сүз. Бу бит инде теге хөкүмәт сүзенә каршы сөйләгән, коммунистларга каршы сөйләгән кешегә, кешеләрне юкка чыгарырга дигән сүз булып чыга бит инде. Әйе, әлбәттә, бу әхлакка бәйле мәсьәлә. Һәм безнең менә бар кайбер авыллар, анда хәтта совет вакытында да манаралар кисмәгән, чөнки халык бердәм булган, бердәм булып дини рухиятлаган, яклаган, мәчетләрне яклаган. Менә бу бердәмлек һәм шушы дингә тотыну, әлбәттә, кешеләргә ярдәм итә. Шуның өчен Моны белергә кирәк, болар, бу мәсьәләләрне өйрәнергә кирәк һәм бу мәсьәләләрдә үзебезгә нәтиҗә ясарга кирәк, нәтиҗә ясап белергә кирәк. Шушы бердәмлек, дингә тоту, ул, әлбәттә, безне коткарачак. Ул шул ук Иван, Явыз Иваннан соң да шул мәсьәлә безне коткарды, безнең халыкны, шул дингә тотыну һәм тотыну һәм бер-беребез белән ярдәмләшеп яшәү, ул безне шушы милләт буларак һәм ислам өммәте буларак юкка чыгудан безне саклаган нәрсә булып тора. Рәхмәт яусын сезнең чыгышыгыз өчен.